кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Монда да яшәеш гөрли, бар да кайный, вакыт-вакыт кирәкләрдә утлардыр ди. Әнә шул кеше казаннарда кайнаган язмышлар шулпасын алып итер өчен без юлга чыгабыз. Һәм күренекле яки әлегә күпләргә таныш булмаган, әмма һәрвакыт кызыклы шәхесләр белән очрашабыз. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Кызыклы кешеләр белән очрашуларыбызны дәвам итеп, бүген бәлки әле күпләргә билгесез, әмма ышандырып әйтә алам, кызыклы шәхес белән таныштырабыз. Айнур Сөләйманов, Казан егете, профессиональ алып баручы. Зур сәхнәдә озак та, аз да түгел, 10 елдан артык хезмәт куя. Эшен яратып, кайчагында җырлый башкара. Әлеге һөнәр профессиянең асылы нидә дисезме? Кыска гына итеп әйтсәк, тамашачыларга күренмәгәннәрдән тырыша кайчагында көннәрне төннәргә бәйли сценарий язу. Алып баручының ират яки хатын-кыз булуына карамастан, башкайларда бер туктаусыз нәрсә генә кием икән инде бүген дигән сорауны әйләндерә кием сайлау, һәр вакытта диярдек ашыга, соңга калмасам ярар иде инде дигән теләктә очрашу, мәҗлескә юл алу. Һәм ниһаять инде тирә-юньдәгеләргә күренгәннәрдән безнең героебыз кебек үз эшен яратып башкаручыларның иң көтеп алганы бу сәхнә тоту, мәҗлес концертны алып бару. Тамашачы белән күптәнге дуслардай якыннан аралашу. Сәлам, Айнур. Сәлам, Альберт абый, сәлам. Нәрсә иптәш алып баручы, кемнәрне кайларга алып барасың инде, соңгараларда сөйләп җибәрәләр. Яктылыкка, яхшылыкка, нурга алып барабыз инде, барыбыз да, Альберт абый. Менә мин шушы ике сүзне бергә култыклашып барганны шул хәтле яратам, алып баручы. Бу нисбәттән сиңа шундый сорау бирәсе килә. Минем күрше абзый бар. Ул көн сайын малайын мәктәпкә, кызын балалар бакчасына алып бара. Ул да алып баручы була бит инде. Син алып баручы, ул алып баручы, каягыз белән аерылып торасыз әйтәләр. Кызык сорау, Альберт абый. Беләсезме? Менә мин акчаны хәзер алам. Ул сезнең танышыгыз яхшылыкны киләчәктә балаларыннан алачак. Карале нинди акыллы фикерләр сөйләсең син, Айнура. Акыллы дигәннән, балалар дигәннән, үзеңнең балалар күпме? Аллага шөкер, бер малай үстерәбез. Менә әле яше дә тулмаган. Сәгыйть дип исем куштык. Бәхет дигән аңлата. Менә безнең гаиләбезгә күп иттереп бәхет алып килде, Аллага шөкер. Әле хатын белән әбидә кунакта. Айнур, менә алып баручылар бит инде еш кына соң кайта үзләренең мәҗлесләренә, мәҗлес кешеләренә дип әйтгәндә шулай бит. Булгалый. Иштә дә кайткан вакытлар буладыр. Була инде. Шул нисбәттән шундый сорау бирәсе килә. Хатын канәгатьсезлек белдергән чиракларда соң кайтты дип, нинди тынычландыру чаралары күрәсез? Беләсезме? Тәҗрибәле алып баручы буларак әйтәлешен. Тыныч кына әкертегенә кайтып керергә тырышам. Әгәр дә йокламаган булса, нишләргә инде? Әлбәттә килеп бер пап итеп алгач, иреп китә үзеннән үзе. Әгәр дә йоклаган булса инде, тыныч кына шулай ук киемнәрне калдырам да, шишенәм дә, кереп янына ятып кочаклым да ятам. Иртә белән инде ул барысыннан да белми дә, кайчан ничәдә кайтканны, шуңа күрә менә шулайрак. Минем уемча, тамашачылар синең бу киңәшләрең белән әлбәттә кулланачаклар. Минемчә бу алып барганда бөтен уникаль способ дип әйтик инде, бөтен яктан да. Бер хатын-кызларны тынычландыра. Кулланыгыз. Башында инде бер җитди сорау бирәсем килә сиңа. Менә без синең белән очрашыр алдыннан Instagramга күз аттык. Анда күрәбез, син бокс белән шөгыльләнәсең. Әле инде мәҗлес вакытында ыгы-зыгы чыгып, кунакларны тынычландырырга кирәк буламы бу шөгыль? Юк инде, Альберт абый, син нәрсә, бу минем шәхсән хобби дип әйтик, шөгыль дип әйтик, күңел тынычлыгы үзенчә онытылып торган җир. Мин анда тынычлык табам, энергия җыям, миңа анда рәхәт. Менә 2008 еллардан якынча шөгыльләнәм. Ничә бокс перчаткасы алыштырдың? Аның дөресен әйткәндә санап теге счетны алып барган юк инде. Бер 10 перчатка бардыр инде. Ялган булмасын, якынча плюс-минус. Бу нинди перчаткалар булсын инде?
Һич югында бияләй дип атау дөрес булыр, шулай бит, дуслар. Әле бияләй дияргә дә шалт итеп кенә тел әйләнми, күпертелгән, яхшы гына итеп тазартылган калын бияләйләр бу. Дөресен әйтергә кирәк, һәр вакыт мондый таза күләмле булмаган бокс перчаткалары. Мәсәлән, безнең эрга текле 11-14 гасырларда грекларда киң таралган мейлихай дип аталганнары боксер кулларын саклау өчен яраклаштырылган каеш сыман материал кисәгеннән тора. Ким дигәндә 3 метр озынлыктагы үгезнең иң йомшак тиресеннән эшләнгән мондый каешларны бокс белән шөгыльләнүче егетләрнең кулларына хәзерге медицина бинты, жгут сыман бәйләгәннәр ул чакларда. Менә сиңа перчатка. Перчаткалары нинди генә булга карамастан, бүген бокс бик популяр. Казанда спортның бу төре белән хәзер олысы кешесе, ире хатыны шөгыльләнә. Сәламәтлек өчен генә файдалы түгел. Бокс табиблары әйтүенчә, нерв системасын тынычландыра, ихтыяр көчен булдыруда, үзеңне көчле итеп хис итәргә ярдәм итә. Реакцияны арттыра, үз-үзеңә ышаныч булдыра һәм хәтта кешедә кирәк күләмдә куркусызлык тәрбияли икән. Спортның бу төре белән шөгыльләнүчеләр тора-бара тыныч, түзем кешегә әверелә. Нәрсә генә булса да югалып калмаска өйрәнә. Ә сәхнәдә кеше алдында мәҗлестә, корпоративта эшләүчеләр безнең бүгенге геройыбыз Айнур Сөләйманов кебек алып барышларга бу сыйфатлар бик тә кирәк шул. Альберт абый, тагын бер сәер гадәтем бар. Сәер дип, бәлки сәер дә түгелдер инде ул. Урамда турник күрсәм, мин ул турник яныннан күтәрелмичә, 1-2 тапкыр күтәрелмичә дә китә алмыйм. Көнгә бер шулай күтәрелеп, суммада 20-30 тапкыр җыела торгандыр. Әгәр дә урамда кәстүмнән күтәрелгән кешене күрсәгез, аптырамагыз, бу мин. Айнур, синең программада башка алып барышлардан айырма буларак, нинди асыл ташы изүмеңкесе бар? Минем пародиялардан инде. Менә, мәсәлән, каршалыгыз сәхнәдә Татарстанның атказанган артисты Вадим Захаров. Син мини килдиңме илә, син мини килдиңме, син мини килдиңме илә, син мини килдиңме, роза гөлеш тармаклы аның берсе син мини, аның берсе син мини. Басалыстан Кыстанарстанда, Басалыстан Кыстанарстанда, сезнең ишелеген әзәшим, сезнең ишелеген әзәшим шушы Татарстанда. Телевидение булмаса, радио булса бу. Вадим Захаров белән бутарлар иде сине. Рәхмәт. Альберт абый, мин бит әле татарча гына түгел, урысча да алып барам. Мактана дип әйтмәсеннәр инде. Күрсәтим, 1-нче каналдан бөтен авыруларны сәламәтләндерүче Елена Малашеваны күрсәтим әле. Дорогие друзья, уважаемые телезрители, уважаемый ведущий, давайте всем пожелаем много-много счастья, много-много радости и все будьте здоровы! Менә булай кеше тавышы белән матур сөйләр өчен берәр рецепт бардыр. Шул рецепт белән таныштыр әле тамашачылар. Әлбәттә бар. Хәзер күрсәтәм, бик рәхәтләнеп. Алабыз йомырка. Берне. Авыл йомыркасы булса, тагын да әйбәтрәк. Алабыз стакан. Стаканыбыз. Шушы йомырканы ватабыз. Һәм шушы стаканга салып куябыз аны ваттырып. Безгә кирәк тагын әз генә су. Кайнаган су кирәк, ләкин кайнар булмаска тиеш. Чөнки кайнаган булса, кайнар булса, ул пешеп чыга. Һәм әз генә без аны менә монда өстәп салабыз. Менә күзгә шамасы күп кирәкми. Ярты стаканнан әзрәк булса да ярый. Алабыз шулай ук безгә кирәк була туз. Менә монда безнең тузыбыз әзер. Туз әз генә саларга кирәк, күп ярамый. Тузны алайса тузлы булса шулай ук начар була. Ә менә борычны күбрәк салсаң да ярый. Борыч ул файдалы. Менә шулай иттереп салгач, менә бу стаканны
алып куябыз. Чөнки бу гына булышмый, Альберт абый. Эшләргә кирәк. Көненә берничә сәгать тавышың өстендә репетицияләр ясарга кирәк. Шул вакытта гына ниндидер нәтиҗә, ниндидер хезмәт куйганда гына булачак. Тамашачылар инде рецептны яза башладылар. Юк. Моны бары тик кыздырып ашап кына була. Эшләргә кирәк. Иң әйбәте ул эшләү, үзең өстендә, үз астында дип әйтик, эшләү, һәм инде шуннан гына нәрсәдер булачак. Рөстәм Нургалиевич Миңнехановның Инстаграмына керсәк, монда шундый видео язма бар. Ринат Ибрагимовны төшереп алган. Әйдәгез әле карап китик әле, нәрсәләр төшергән икән Ринат Ибрагимовны. И туган тел, и матур тел, әткәмен кәменең теле, дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Әйдә, җырла. Рөстәм Нургалиевичның Инстаграмда дәвам итсәк, хөрмәтле дуслар, монда бик кызык видео бар. Нәрсәләр күрсәтә икән безнең халыкка Рөстәм Нургалиевич. Менә бүләк иттеләр. Әйтегез әле, нәрсә соң бу? Кем үләп тапкан соң бу әйберне? Сез белмисезме? Менә бәйрәм бит инде. ТМВ каналына 15 яшь. Пожалуй, аларга бүләк итермен. Чөнки яшүсмер чак, әле 15 яшь кенә. Алар разберутся. Бу нанотехнологиялардыр инде бу. Киттек алга таба монда нәрсә? О, Гөлсерин дигән, Гөлсерин Абдуллин да санап. Нормальныймы? Санап, паралап, затып каладым, кыйгак, берсе калады, кыйгак, хәлем бетте, алкышлап. Мондай сәләткә ия булучылар бездә күп түгел, бармак белән генә санарлык. Эмиль Талипов, Алсу Фаракшина, Данир Сабиров, Әбри Хабриев, тагы берничә сәхнә тотучы булса кирәк. Айнур, без синең яшүсмер вакытта башкарган бер җырыңны интернетта таптык. Әйдәләп бергәләп карап китик әле. Әйдәгез, бик кызык. Айнур, хәтерлисеңме бу җырны? Хәтерләйм, бу бик популяр җыр, минем өчен бик кадерле видео. Туганнарда төшерелгән бу. Шушы җырны Салават абый Фәтхетдинов башкара иде вакытта, бик популяр, һәрбер икенче егет дип әйтик, егетләрдән түгел, кызлар да җырлый бу җырны. Һәм инде сүзләрен искә төшереп алсам, хәзер җырлап та бирәм сезгә. Гомер буе хәтерләрлек шакларда Кубаның, яхшы чагы гөлләр аның, начарлары Чубаның. Гомер буе хәтерләрлек шакларда Кубаның, яхшы чагы гөлләр аның, начарлары Чубаның. Афарин, Рәхмәт. молодец. Рәхмәт. Менә тамашачылар уйласыннар инде теге. Бә яхшы җырдымы Айнур Сулайманов калланда яхшы җырдымы. Гомумән бит инде җырчы түгел, шулай бит. Син бит инде алып баручы, шулай бит, алып баручы. Әйдә тагын яшьтә категорияскә чыгып карыйк әле. Син Казанда тудың, шулаймы? Казанда. Әйе, әлбәттә мин Казан егете, Казанда тудым, үстем дип әйтик, ләкин мине шулай ук авылларда бәйли, чөнки мин авылларга еш кайтайым. Би бабайлар исәнме хәзер? Аллага шөкер. Алар кайсы якларда? Менә бабайларым мәрхүм булса да, Аллага шөкер, дәваниләрем исән. Әти ягы, апасы ягы булса, әни ягы минем Мөслим ягы. Еш шалтыратасыңмы, хәлләрен беләсең? Әйе, шалтыратышып торабыз, ике як белән дә, икесе дә телефонда дип әйтик.
Болашак хатирәләрен яңартыйк әле дип, без геройның әнисе белән дә күрештек. Җылыйдыр име, или җырлыйдыр име күбрәк? Җырларга да остайды, җырларга да бар сәләте, җырларга да сәләте тавышы бар. Беренче сүзен инде булсын, алып барышының беренче әйткән сүз нәрсә булды? Әннәттәй дулакта. Мин әнине яратам, ул да мине ярата. Бүләк итеп җыр чыгардым, әниемә карата. Бүләк итеп җыр чыгардым, әниемә карата. Мин еламыйм, мин шаярмыйм, тыныч кына утырам. Әнием эштән кайтуын сагынып көтеп торам. Әнием эштән кайтуын сагынып көтеп торам. Менә бу иң беренче җыр түгел микән ул син өйрәткән? Яс, җитә, тәрәзәне ачтыга, тып-тып-тып итә. Тәрәзәне ачтыга, тып-тып-тып итә. 15 яшьтә көтмәгәндә әтисез калган Айнурга, гаиләдәге өлкән бала буларак, әнисенә җиңнәрен сызганып булышырга туры килә. Казанда туып үссә дә, һәр каникулны авылда уздырган егет, хезмәттән бер генә дә курыкмый. Чөнки яшьтән барсын да күреп, өйрәнеп, чыныгып үскән була. Йорт торгызудагы иң авыр эшләрдә дә, юллар төзүдә, авыл хуҗалыгы өлкәсендәге җиңел булмаган хезмәттә дә катнашырга туры килә. Тормыш дигәнең Айнурга кырыс якларында күрсәтә, биекләргә дә күтәрә. Чын мәгънәсендә биеккә. Үзегез күрегез, дуслар. Тамашачың яратса, үз итсә, сине күкләргә чияргә дә мөмкин шул. Безнең бүгенге героебыз тормыш юлында нинди генә авырлыклар, каршылыклар туса да, иҗат белән мөнәсәбәтен өзми. Көчле ихтиярлы булуын үзенә дә, тирә-юньдәгеләргә дә исбатлый ул. Башта яхшы гына әйтеп, музыка мәктәбен тамамлый, аннары Казан музыка көллиятендә, халык җыры бүлегендә белем ала. Ә махсус белем бирү уку йорты белән хушлашуга чын егетләрчә адым ясый, турыдан-туры армиягә юл ала. Монда аның күптәнге балачактан килгән хыялы чынга аша. Ул диңгез пехотасында хезмәт итү бәхетенә ирешә. Мәскәүдә данлыклы Кызыл мәйданда үтүче парадта катнашырга да насип була үзенә. Шул чакларда йөрәктә ышаныч, сагыну тулы моңлы бер җыр туа. Бер кемгә дә таянмыйм мин, ышанам тик бары Худайга. Сул кесәмдә Коръән сүрәләре, Худай ташламасын иншалла. Әниемнең кайнап чыккан ашын, авыз пешереп ашыйсым килә. Әй матурда тәмле булладасың, җыелып ашасак бер өстәлдә. Әниемнең кайнап чыккан ашын, авыз пешереп ашыйсым килә. Әй матурда тәмле булладасың, җыелып ашасак бер өстәлдә. Моннан берничә ел элек Айнур гаилә корып җибәрә. Үзенең нәкъ менә җырдагыча сөйләшеп сүзләре бетмәс. Күреп күзләрең җитмәс сөйгәнен, якын кешесе Алинәне таба ул. Ә 2020 елда исә әлеге матур гаилә әти, әни булу бәхетенә ирешә. Айнурның яраткан улы белән хатыны без килгәндә авылда, әбидә кунакта иде. Интектереп тормадык без аларны, кайтыгыз дип. Тамашачыларны үзләре белән бәйле гаилә архивындагы фотолар ярдәмендә таныштырабыз. Озак еллар шундый күркәм гаилә булып, яшәргә язсын үзегезгә ягымлы пар. Сәңгәр шишмә буйларында әрни яшьлек үзләрем, яды бакчадан чыгар диеп, җан дустымны эзләдем. Сөйләшеп сүзләрем бетмәс, күреп күзләрем җитмәс. Sağınıp başka birevde kötmez. Söyleşip süzlerim bitmez, görüp gözlerim gitmez. Seni benim kibik sağınıp başka birevde kötmez. Мне
ядра пундра, выдр ветра, хмелит ведра, ядра выдра, смесь врая, ведра бодра, тилит ядра выдри. Fluga, fisku. A to jest liczynność do wagatu, что фашистский результат от нас снаружи. Биш башында биш машина, биш башына ишелмәсен биш ташы. Хөрмәтле, кадерле дуслар. Hürmetli dostlar, hayırlı gün, hayırlı kez. Добрый день, доброе утро, дорогие друзья. Hürmetli dostlar, hürmetli qonaqlar. Син бәхетлеме дигән безнең сорауга Айнур ни дип җавап биргәнен сүзләр белән аңлату кирәк түгел. Әлеге кадрлыга карап, үзегез төшенәсездер, дуслар. Сезнең алдыгызда бүген тормыштан канәгатьлек алып дөнья күрүче, яңа үрләрне алырга әзерләнүче яшь артист иде. Менә без картага басып торабыз. Кайларда ясаганың бар чыгышлары. Әлбәттә, вы сез бит мине дөнья картасына бастыргансыз. Дөресен әйткәндә, минем иң төп чыгышым, иң төп чыгышларым ул үзебезнең республикада, Татарстанда, ләкин Татарстанның чит төбәкләрендә дип әйтик, регионнарында да булдым. Алла бирсә насыйп булыр, киләчәктә башка илләргә дә, башка җирләргә дә чыгарга. Әлбәттә. Ә менә син алып баручы булмасаң, нинди профессия сайларың? Бәлкем физкультурага мөнәсәбәтең, спортка мөнәсәбәтең, бу сәбәпле тренер мәсәлән. Минем дөресен әйткәндә кичкенәдән хыялым бар иде. Ул инспектор булырга, үзебезчә әйткәндә гаишник булырга. Инде бу хыялым чынга ашмады, ләкин уйлап торам, бүгенге көндә инспектор булмасам да, мин бит чыгып микрофон белән алып барам шул. Һәм синең бик яхшы килеп ташыган микрофонны кулда тоту һәм алып барулар. Рәхмәт. Ә менә микрофоннан тыш нинди сәхнә инструментлары бар? Мин кичкенәдән хромка инструментында өйрәндем дип әйтик. Хромкада инде үсә төшкәч баянда өйрәндем һәм инде бүгенге көндә минем иң төп инструментым ул да булса, ул минем менә монда. Мин аның белән җырлыйм, мин аның белән пародиялар ясыйм һәм инде әлбәттә кичәләр алып барам. Әйдәгез Айнурга аның якты нурлары тамашачыларның күңеленә барып җитсен дигән теләктә калыйк. Рәхмәт. Кушкайна юлдан китте, шокларын сыйпап үтте. Үккенеш шул өзебезне, сөйгәнне белмей китте. Кайын-кайлар күңелемне һәр вакыт таңладыгыз. Нигә инде бу юлда җибәрми калмадыгыз? Хат язармы, язмас микән? Кайтырмы, кайтмас микән? Ул кайтмас асан угачлы, таңнар атмас бүтән. Кайын-кайлар күңелемне һәр вакыт таңладыгыз. Нигә инде бу юлда җибәрми калмадыгыз? Җибәрми калмадыгыз? Тапшыруыбызны бүгенге талантлы героебыз алып баручы Айнур Сөләйманов башкаруындагы җыр белән тамамлыйбыз. Әйдәгез әлеге матур җырда яңгыраган сүзләрне бүген бераз үзенчәрәк кабул итик. Айнурның үз тамашачысына булган ихлас мәхәббәте һәммәсенә чын күңелдән әйтелгән чакыру итеп. Ә мин исә сезнең белән хәзергә саубулашам. Исән-сау булыгыз. Тормышыгызның һәр мизгелендә бәхетле хис итеп яшәгез үзегезне. Яңадан бүгенгедәй кызыклы очрашуларга кадәр. Кылашыңны җәеп, яныма кил, уянымда мине син иркәлә. Искитәргә килмә, озакка кил,
Sağınam seni kişin irdeler Kılaşımı jayıp yanıma gel O yanımda meni sirkeler İskiter'e gilme Uzakka gel Sağınam seni kişim irdeler